Хайрлы кич, бүгін 13 июль пәнжішембі, эфирда Татарстан хабарлары, студияда Фәнис Камалышли, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Татарстан қознасының кіремнері ортқан, ақшаны қоя қоярлар. Программа капитальных вложений, капитальный ремонт объектов, социально-культурной сферы, инженерной инфраструктуры, дорожным работам. Такси işçənliği үзгәртелә. Транспорт мәсьәләләре һәм сессиядә сөйләшенгән башка темалар турында Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Курган өлкәсендә янган татар авылында беренче йортларны салып чыктылар. Бұдайымыз отып трактор олармын дегені. Бүгін мечтамыз болаш, мені трактор ап келді Татарстан. Киленне дә яңа нигезгә төшерәләр. Ишкин Йылдыз авылыннан безнең репортаж. Крәшін бейуі, мәхәббәт шалашы, крәшін шибәрі. Әгер де біз Микулалардан да жеңнің başı olsa amısının azaga kadar ısı bulacak. Уже ormanlarga sarı tüzer kire. Зәй районында узган Петрау бәйрәмен Алия Хайрдинова күреп кайтты. Конституция судына алмашқа ұйышқан яңа совет составын һәм аның рейсін сайладылар. Парламентның даими нигездә эшләүче депутатлар санын арттырдылар һәм 2023 ел бюджетына үзгәреш кертделәр. Бүген Дәүләт Советының чираттагы утырышы узды, аның эшендә Рөстәм Миңнеханов катнашты. Көн тәртибенә 23 мәсьәлә чыгарылган иде. Шуларның берсе таксида пассажирларны йөртүгә кагылышлы яңа кагыйдәләр. Транспорт темасына шактый зур игътибарда бирелде. Халыкны транспорт белән тәэмин итү мәсьәләләре турында тармак министры Фәрит Ханифов хисап чыгыш ясады. Тулырак Фәйрүзә Мәҗитова. Уважаемые депутаты, уважаемые участники заседания. Җәйге ялга китәр алдыннан депутатларның шактый мәсьәлә карыйсы бар. Аның берсе Татарстанда Конституция судына алмашка оешкан яңа орган Конституция советының составын билгеләү. Анда 3 әгъза булачак. Җитәкче итеп Татарстан рәисе Илгиз Гыйләҗев кандидатурасын керткән. Ильгиз Сидорович, вы знаете, он известен как в Республике Татарстан, так и за пределами. За многолетнюю деятельность в судебной системе он зарекомендовал себя высококвалифицированным юристом. Его отличает профессиональная компетентность, целеустремленность, высокие моральные качества и уровень ответственности. Илгиз Гыйләҗев Конституция советының рәисе итеп расланды. Аңа ярдәмгә 2 әгъза тәҗрибәле юристлар Роман Гафаров белән Эльмира Мустафина сайланды. Давайте аплодисментами поздравим их. Пожелаем больших успехов. Вы стоите первыми у истоков создания нового органа, Конституционного совета Республики Татарстан. Удачи вам и успехов. Фәннәр академиясендә җитәкче олышынган иде. Бүген Рифкат Миңнехановны депутатларга тәкъдим иттеләр. Аны бу вазифага сишәмбе яшерен сайлауда күпчелек тавыш белән расладылар. Рифкат Нургалевич Миңнеханов, глава фонда государственного бюджетного учреждения безопасности дорожного движения, успешно прошел избирательную кампанию и академиком, и президентом Академии наук. Давайте поздравим. Моңарчы Татарстан Фәннәр академиясе президенты вазифасы белән депутатлыкны бергә алып барган Мәхсүм Сәләхов та котлаулар кабул итте. Беренчедән аның бүген туган көне, икенчедән ул хәзер тулысынча Дәүләт Советына эшкә күчә. Кадрлар мәсьәләсен хәл иткәч көн тәртибен карый башладылар. Утверждение соглашения между Республикой Татарстан и Кировской областью. Татарстан белән Киров өлкәсенең чикләрен билгеләү турындагы документны расладылар. Аны 2 июль көнне республика җитәкчеләре имзалаган иде. Татарстан Республикасы белән Киров өлкәсе арасындагы чикне билгеләү турындагы килешүне раслау турында карар кабул итүегезне сорыйм. Принимается. Спасибо. Бу утырышта депутатлар республика хазнасы проектына үзгәреш кертте. Быелгы бюджетның керем өлеше 26 миллиард ярым сумга арткан. Нефть чыгару һәм нефть эшкәртү предприятиеләре табышлырак эшли башлаган. Бюджет чыгымы да арткан. Өстәмә акчаларны кая тотачаклары турында финанс министры сөйләде. По программам капитальных вложений, капитальный ремонт объектов, социально-культурной сферы, инженерной инфраструктуры, дорожным работам. Шул ук вакытта бюджет кытлыгы артып 45 миллиард сумга җитәчәк. Большая сумма. И у меня, конечно, вопрос, мы обеспечены ли, чтобы покрыть этот дефицит? Дефицит бюджета полностью источниками обеспечен. Депутатлар айруча кызыксыну белән такси турындагы закон проектын карады. Россиядә 1 сентябрьдән шундый закон гамәлгә керә. Аның берничә пунктын төбәкләр тәгаенләштерергә тиеш. Транспорт министры әйтүенчә, хәзер таксида үз мәшгульләрдә эшли алачак. Заказ бирү, халыкны йөртүчеләр һәм автомобильләр реестры булдырылачак. Әле булмаган хәл хәзер барлыкка киләчәк. Мәсәлән, кеше жүргәндә андый-мондый хәл булса, ущерб здоровью дип әйтәләр инде, менә шул
вопросларны элек белмиләр, пассажир койда язарга, кемгә эндәшергә, бөтен хатлар җә министерствога языладыр, җә судка сразу җибәрәләр. Бүгенге көндә шушы закон турысын язып бирде тәртибен. Менә шушы заказ бирәтергән оешма шушы пассажир өчен җаваплы. Демәк, үзгәрешләр аларның җаваплылыгын арттырачак. Икенче яктан күләгәдән чыгарга тәргеш бирәчәк. 2017 елда бездә таксида 8000 машина теркәлгән булса, хәзер 3000 ярымга калган. Рәсми эшләмичә табышны яшерәләр, салым түләмиләр. Бу закон моны чикләр дип өметләнәләр. Ә депутатлар халык өчен такси хакы артмасмы дип кызыксынды. Не повлечет ли это то, что мы сегодня примем, до дальнейшего повышения цен за услуги на такси? У нас всегда есть периоды роста стоимости проезда и, значит, уменьшения. Вот когда туристически настает бум в городе Казани, подскакивает, потом опускается. Сильные морозы пошли, опять стоимость пошла. Министр бүген халыкка транспорт хезмәте күрсәтү буенча хисап тотты. Бер ел эчендә 34 мең гозер алынган. Шуның 24 меңе уңай хәл ителгән. Автобуслар паркы яңарачак, диде министр. Ульян өлкәсе белән ике арада электричка йөри башлаган. Шәһәр-ара автобусларда билет хакы кыйммәтле депутатлар бәя буенча тулы анализ сорадылар. Шулай ук Мәскәү белән Казан арасындагы поездларда Сәйдәш маршын кайтарырга тәкъдим иттеләр. Сәйдәш маршы белән узаталар, Сәйдәш маршы каршала, ул нидер горурлык уянайды республикага карата. Ул хәзер юк. Аны РЖД белән сөйләшеп яңадан кайтарып булмый. Вагоннарның стеналарына тоже Татарстан сүзләре не кайтарыр дип сүз бирдек. Тизрәк кайтарырга кирәк. Ул горурлык бит инде, кайтып төшәсең үзеңнең мас. Карагыз әле бу мәсьәләне, ярыймы? Бүгенге утырышта дәүләт советының ярты еллык эшчәнлегенә нәтиҗә ясалды. Шушы сөйләшүдән соң ай ярымга утырышлар залы буш торачак. Депутатлар җәйге ялга китә. Көзге сессияне сентябрьдә башларга исәплиләр. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Кемпингларга алып бара торган юл сорыйлары, балык тотып ял итә торган базы хуҗалары балык бетәр дип борчыла, шулай ук мәгълүмати ярдәм җитми диләр. Бүген Татарстанның шәһәр яны ял итү урыннары җитәкчеләре Рөстәм Миннехановка шундый гозерләре турында сөйләде. Алар Яшел Үзән районының Утрау клубында очрашып, тармактагы әһәмиятле мәсьәләләр турында фикер алышты. 2 ел элек Татарстанда 6 шундый ял итү урыны булса, хәзер 42. Бу республикада эчке туризм киң җәелә һәм аңа ихтыяҗ да бар дигән сүз. Республика глэмпинглары белән бүген инвесторларны ничек җәлеп итә һәм рәистән тагын нинди ярдәм сорадылар. Фикерләрне Рания Абдрахманова тыңлап кайтты. Буякта безнең кедровой баня и соляной баня. Рөстәм Миннехановның Утрау шәһәр яны клубы белән таныштыралар. 8 гектар мәйданда 22 йорт, мунча, спа комплекс, бассейннар, җәмәгать туклану урыннары бар. Әле 2 ел элек республика рәисенә клубның беренче этаптагы төзелешен күрсәткән иделәр. Проектка 340 миллион сум инвестиция җәлеп ителгән. Монда 14 үй, үзенең технологик эшләнгән. Бу Утрауның һич онытмыйм һәр ягы урман иде. Әгәр дә әлеге ял итү базасына килгән булса, Габдулла Тукай мөгаен шулай дип язып калдырган булыр иде. Чыннан да яшел урман, саф һава, Идел киңлекләре. Мондагы матурлык сокландыргыч. Әлеге Утрау Татар Мальдивлары дип атала һәм биредә исеме генә түгел, хәтта Кымыда, чит ил утрауларындагы кебек. Мондый проектлар Татарстан өчен яңа юнәлеш, әмма алар эчке туризмны җәелдерүгә юнәлтелгән. Ихтыяҗ бар, шул ук вакытта уртага салып сөйләшәсе мәсьәләләр дә байтак. Есть такая возможность, что быть на берегу, на природе, очень притом и цены приемлемые. Мы должны развивать внутренний туризм. Вот эти шаги, они очень важны. Менделеевскидагы шифахана базасында узган ел глэмпинг ачканнар. Дәваланырга гадәттә олылар килә. Бу формат яшьләр өчен. Шартлары бар, әмма шулман яр буе төзекләндерелмәгән. Сәлим Хәбибуллин Рөстәм Миннехановтан ярдәм сорады. Береговая зона федеральной собственности, поэтому содействие республиканских структур было бы очень необходимо. Біздің енді яңадан төп проблема менен мына Рүстәм Нұрғалиевичке біздің енді ол мына Каманың якынлыгы и ерақлыгы. Төшү юллары, аның текәлеге, өлгән пристаннар, неләре бар инде. Біздің енді мақсат исторический миссия дип әйтеп менә аруча, шуны яңадан тудырып, яңадан яңартып
и кешегә уңайлы итеп ясау турында. Римма Якупова үз эшен Питрәч районында башлый. Милли стилдә һәм хәләл глэмпинг тәкъдим итә. Мондый форматны чит ил кунаклары үз иткән. Ул бүген Рөстәм Миңнехановны кунакка чакырды. Хәләл глэмпинг булгач, безгә икенче илләрдән Саудовская Аравия, Малайзия, Турция хәләл илләрдән киләләр һәм без зур уровеньда үзебезнең глэмпингны тотабыз. Яшел үзән эшмәкәре ял итү урынына юл салуларын сорады. Кама тамагыннан балыкчылык белән шөгыльләнүче ял итү базасы җитәкчелеге. Сусаклагычта су кимегәнгә балык азаерга мөмкин ди. Республикадагы беренче глэмпинг җитәкчесе Рөстәм Миңнехановтан бизнесын җәелдерү өчен чын самолет кирәк ди. Ул анда кунакханә ачырга җыена. Оказалось, найти самолет, не так же просто, как купить хлеб в магазине. Yok, zor kирәк. Zor. Мин моны чит илләрдән сәяхәт иткәннән күрәм. Андый отельләр бар Швециядә, анда аэропорттан чыккач Балида һәм тагын бүтән илләрдә. Мондый отель Татарстанда булса, ул яңа визитный карточка булыр иде. Яңа глэмпинглар төзергә җир участогын сайлау өчен республикада җир каталогы барлыкка килгән. Моңа кадәр участокны алганда аукцион уздыру проблема булган. Хәзер эшне көйләгәннәр. Күпме генә эш башкарылса да, әле бу гына җитми ди рәис. Татарстанның мөмкинлекләре бик зур. Не дорабатываете, на самом деле. Потенциал огромный. Республика богатейшая. Это в любом районе можно какую-то тропу сделать, какую-то востребованность будет. У нас пока не хватает культуры отдыха. Люди не умеют отдыхать. Надо предоставить им сервисы, надо много об этом говорить, показывать. Хәзер алда торган бурычлар табигый зоналар белән дөрес идарә итү, җәяү йөрү өчен махсус сукмаклар булдыру, аларны күрсәтә белү. Яшел үзән районыннан Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Әгерҗидә булган көчле давылдан соң бүген шәһәрдә гадәттән тыш хәл режимы игълан ителде. Тирә-якны тәртипкә китерүне дәвам итәләр, урамнарны чистарталар, ауган агачларны кисәләр. Давылдан соң шәһәрнең 366 йортында ут юк иде. Хәзер бөтен объектларда да электр энергиясе белән тәэмин ителгән. Шәһәргә килгән гомуми зыянның күләме әлегә ачыкланмаган. Оператив штаб вәкилләре Әгерҗи урамнарын карап йөрүен дәвам итә. Моннан тыш шәһәрдә Казаннан килгән махсус комиссия һәм метеорологлар эшли. Алар табигать бәла казасының сәбәбен Район хакимиятында зыян күрүчеләрдән гаризалар кабул итәләр. Әлегә 136 мөрәҗәгать алынган, күп фатирлы 5 йортка газ бирүне туктатканнар, аларда вентиляция каналлары җимерелгән. Районның төзелеш оешмалары түбәләренә яба башлаган инде. Курган өлкәсендә булган янгыннан соң Ичкен Йолдыз авылында беренче йортны төзеп бетерделәр. Башкаларында эш бара. Бүген авыл зур бер төзелеш майданында хәтерләтә, йортлар да социаль объектларда салына. Бу атнада өлкәгә Васил Шәһрәзиев җитәкчелегендәге делегация барды. Яңа йортка күчкән гаиләнең хәлен белделәр. Яңа ФАП ачылышында катнаштылар. Яшьләрне никахлары белән кутладылар. Авыл 7 май төнендә янды. Ул чакта 600 кеше йорт җирсез, мал-мөлкәтсез калды. Татарстан һәм Курган өлкәсе белән берлектә хәйриячеләр ярдәме белән авылны яңадан торгызалар. Авылда иң беренче салынган йорт Сәмигулла Сәйдашевныкы түбәсе ябылган, ут кергән. Аны яңа йорты белән Татарстан делегациясе котлады. Передача булмай, аны чувствуем. Шаммаем хәтта. Хәзер Ичкен Йолдыз авылында Курган өлкәсе хакимияте биргән сертификатлар буенча 46 йорт салынан. Татарстан эшмәкәрләре һәм хәйриячеләре ярдәме белән тагын 8 йорт төзелә. Чуаши, Удмуртия, Төмән, Самара өлкәләре, Нижневартовск шәһәрендәге изге күңелле кешеләр тагын берничә өйне сафка бастырырга булыша. Иң мөһим, иң беренчедә башларга. Менә башладык, фундаментны сала башладык, альхамдулилlah. Берсе килә, нәрсә нишлисез, без ярдәм итәбез, без тәрәзәләр бирәбез, без арматура бирәбез, тегеләр бетон бирәләр. Бөтен яктан нитә башланы. Шунларга Аллага тапшырып эшне башларга кирәк. Ичкен авылында тагын бер күркәм вакыйга, янгыннан соң төзелгән беренче объектны фельдшер-акушерлык пунктын кулланылышка тапшыралар. Бездә ФАП инде начар иде. Хәзер современный фельдшер-акушерский пункт. Безгә бик бу әйбәт булды хәзер. Губернаторыбызга да бик зур рәхмәт. Шундайын кратчайшие сроки шул сәламәтлек җирне солган өчен. Исәнлек, саулык, иминлек, Аллаһ насип итсен. Бүтән бу афәтләр монда булмыйча, һәр вакытта да сезгә үзебезнең татарларның сабан туйларына бүтән бәйләнергә килеп, монда бер-беребезгә рәхмәт әйтеп, елмаеп, зурлап, тагын
килергә дип айтып китәргә. Помидорлар утыздык, нәмәгә, теплицага. Җиләкләребез дә буран якты. Васыл Шайхразиев янгын булган һәр урам аша узып, йортлар төзелеше белән танышты, халык белән сөйләште. Кемдер өстәмә ярдәм сорый, күбесе рәхмәт әйтә. Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы бу авылга 2 трактор җибәргән. Аның берсен фермер Кәлимулла Миңлегәрәевка бирделәр. Бодойны сатып трактор алырмын дигән. Бүген мечтамыз була, меня трактор алып килде Татарстан. Татарстан вәкилләре мәктәп укучыларына велосипед, форма һәм букчалар бүләк итте. Син хәзер, Камилә, шушы йорт килен үтсен, шушы йортка мәңгә төшергә дип, шушы йортка киләсең. Әйдә, төкле аякларың белән. Күрдәлез. Бернигә карамастан авылда тормыш дәвам итә. Менә зур янгыннан соң беренче никах уздыралар. Камилә белән Эрик Фәтхуллиннар өйләнешә. Язын гаилә корырга уйлаган булалар. Әмма ут бәләсе хыялны челпәрәмә китерә. Хәзер киленне яңа нигезгә төшерделәр. Чын мәгънәсендә нигезгә генә. Йорт әле әзер түгел. Никах мәҗлесен уздырырга Татар конгрессы ярдәм иткән. Без таныштык буның белән киске цоктан. Песочница уйнаган ик. Миңа бер 10 яшь, аңа бер 8-9 яшь булганда үзенең белгән ик уже. Асыгыны миңа бер 16-17 яшь булганда ул авылга кайта да мин курам, о, әле мотор кыз китеп бара. Соңыннан бу авылда милли шура утырышы узды. Анда авыл халкына тагын нинди ярдәм кирәклеге, йортлар төзелеше буенча нинди сораулар булуы һәм сертификатлар алу белән бәйле мәсьәләләр хакында сөйләштеләр. Бу юлы Ичкен Йылдызга Татарстаннан төзелеш материаллары алып килделәр. Алар 78 йортның түбәсен ябу өчен тотылачак. Инзилә Хөсәйнова, Ләйсән Сәдретдинова, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. Ни өчен Казан пляжларны тәртипкә китерү өчен бирелә торган федераль акчадан колак каккан, мондай субсидияне быел кайсы районнар ота һәм алардагы комлыклар ничек яңартылачак? Бу хакта Реальное время интернет газетасындагы мәкаләдән укып белә аласыз. Мигрантларны күп милләтле Татарстанның гореф-гадәтләре һәм мәдәнияте белән таныштырырга кирәк. Халыклар дуслыгы йортында үткән түгәрәк өстәлдә Фәрит Мөхәммәтшин шулай дип белдерде. Очрашуда миграция сәясәте мәсьәләләрен карадылар. Безнең республика якындагы чит ил кешеләре өчен эш табу һәм яшәү өчен уңайлы төбәк булып тора. Фәрит Мөхәммәтшин милли мәдәни автономия башлыкларына Татарстанга кайтучы ватандашлар белән актив эш алып барырга, аларны төрле чара һәм очрашуларга чакырырга кушты. Ул 2023 елның милли мәдәниятләр һәм гореф елы икәнендә искәртеп узды. Еще раз проанализировать ситуацию с миграционным потоком, из каких стран, из каких бывших союзных республик приезжают студенты, рабочие, вообще миграционный поток в нашу республику. Как они адаптируются к нашей с вами жизни, многонациональной республике, уважительного отношения друг к другу. Контракт буенча хезмәт итәргә теләүчеләр өчен эшли торган 117 кайнар линия телефонына 3 айда 12 мең кеше шалтыраткан. Әлеге кол үзәкләре Казан белән Ярчаллыда эшли. Алар мартта булдырылган иде. Монда шалтыратып һәркем контракт төзүгә кагылышлы сорауларында бирә ала. Бер юлы берничә оператор кабул итә. Ярчаллыдагы контракт үзәге эшчәнлеге белән бүген безнең иҗат төркеме дә танышып кайтты. Контракт заключается в возрасте от 18 до 60 лет. Ярчалының контакт үзәгендәге операторлар бу сүзләрне көненә берничә мәртәбә кабатлый. Нигездә 20-дән 50 яшькә кадәрге иратлар еш шылтырата диләр. Иң күп бирелә торган сораулар да бар. Контракт буенча хезмәт итәргә теләүчеләр түләү турында, контрактның озынлыгы, документлар списогы турында сорыйлар. Казан һәм Ярчаллыда контакт үзәкләре быелның мартында ачылган иде. Шул вакыт içендә контракт буенча хезмәт итү белән бәйле 12 меңнән артык шалтырату кабул иткәннәр. Бер көнгә 100-гә якын мөрәҗәгать дигән сүз. Мондагы хезмәткәрләр әйтүенчә, элемтәгә чыгучылар кайчакта 300-гә дә җитә. Мы следим очень сильно за нагрузкой на линии. Без һәр шалтыратучының оператор белән элемтәгә чыга алу алмавын тикшереп торабыз. Контракт буенча хезмәт итәргә теләгән кешегә тулы мәгълүмат бирелгәнме, онысы да игътибар үзәгендә тотыла. Которую мы необходимо. Ир-егетләр генә түгел, хатын-кызлар да контракт буенча хезмәт итә диләр. Медицина хезмәткәрләре буларак СВО зонасына барырга теләүчеләр шактый. Мы осуществляем первичную консультацию. Без аларга барсын да аңлатабыз, кандидатларның ничә яшьтә булуын сораштырабыз, барлык документларын карыйбыз. Аннан соң яшәгән урыннары буенча хәрби комиссариатларга җибәрәбез. Анда ниләр алып барырга кирәклеген әйтәбез. Военкоматы по месту жительства. Онда хәрби тәҗрибәсе булмаган кешеләрен дә юллыйлар. Хәрби комиссариат белгечләре аларның документларын әзерли. Шуннан соң контракт буенча хезмәт итәргә теләүче медицин тикшеренүе уза. Ярчаллыдан Илдар Сафиуллин, Гөлнар Минханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.
Олабуға жетекшілігі махсус хәрби операциядан yolға һәм яраланып, дәваланырга кайткан хәрбиләр белән очрашты. Олар арасында Олга батальонында хезмәт итүче егет тә бар. Олабуға башлыгы Рөстәм Нуриев хәрбиләргә батырлыклары өчен рәхмәтен белдерде, исән-сау әйләнеп кайтуларын теләде. Егетләргә һәм аларның гаиләләренә кирәкле ярдәм чаралары хакында сөйләштеләр. Соңыннан матур гадәт буенча хәрбиләргә кирәкле әйберләр тутырылган букчалар бүләк иттеләр. Алар өчен концерт оештырылган иде. Зәйдә Петров бәйрәме гөрләде, аны элекеге гореф-гадәтләргә тугры калып, Кашкатау итәгендәге аланда үткәрделәр. Петров керәшеннәрнең милли бәйрәме ел сайын июль җәй уртасында уздырыла һәм республикадагы җәйге милли бәйрәмнәрнең соңгысы булып тора. Башкалардан аермалы буларак, монда иң кызыгы кояш сүрелгәч башлана икән. Тулырак Валия Сабирова, Хайретдинова. Тау итәгендәге зур алаңга барысы да әйлән-бәйләнгә чыга. Зәй керәшеннәренең шатлыгын уртаклашырга Мамадыш, Яршаллы, Түбән-Кама, Әлмәт, Алабугадан кунаклар җыела. Әлеге бәйрәм җәй уртасы урак башына туры килә. Ел сайын аны каршы алабыз. Шулай бәйрәм итәбез. Керәшен халкы үзенең менә шушы тыпыртап биюләре белән менә алдыра ул. Ул бәйрәмне бик яратабыз. Ул шуннан да безгә ничектер менә яшьлек алып кайта. Бүген Зәй районында 1000-гә якын керәшен яши. Петров нәсел томырлары дип аталган театральләштерелгән томаша белән башланып китте. Ул тарих һәм милли үзенчәлекләрне чагылдыра. Аннары зур сәхнәдә хезмәт, кыр батырларын данлыйлар, яшь гаиләләрне котлыйлар, район аксакалларын хөрмәтлиләр. Җыелган кунакларга район башлыгы Рәзиф Кәримов мөрәҗәгать итте. Бездә менә 20-дән артык милләтебез яши, милләт вәкилләре яши. Шуңа күрә инде без чынын әйткәндә дә достату яшибез, төрле халыкның гореф-гадәтләрен сакларга, аларга ярдәм итәргә тырышабыз. Кичә генә 42 градус кызу булса да, бүген менә шундый җиләс һава торышы, иртән яңгырлар явып китте. Ничек ышанмыйсың инде гореф-гадәтләргә, ничек инде ышанмыйсың шушындай үзебезнең бәйрәмнәребезгә? Бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Петрауда шундый йола бар, кәләш сайлау дип атала. Иң сылулары керәшен шибәре конкурсында катнаша. Бу безнең зур энә була инде шундый. Алиса Сабаевга 14 яшь, шигә дә белә, балык тотар өчен ятмәләр дә үрә. Бу эшләнмәләрне мурда дип атыйлар. Бу конкурс шибәрлек кенә турында түгел. Бу безнең талантларны, керәшен нәселен күрсәтә. Безнең менә булмаган бит инде шундый мурда үрү, хәзердә андый әйбер юк. Мин бик горурланам бу әйбер үрә белгән өчен. Минем папа өйрәтте, папаны бабай өйрәтте. Милли күлмәкләре әбиләреннән калган истәлек. Мин бүген әбиемнең сандыгыннан керәшен күлмәге кидем. Менә бу тамакса дип атала, ул күстимәсе өчен һәм аны күбрәк кияүгә чыккан хатын-кызлар кияләр. Петровның тагын бер матур җире ул инде мәхәббәт шалашы. Монда кияүгә чыкмаган һәрбер кыз килеп, үзенең сөйгән ярын таба ала дигән ышану яши менә минем янымда. Аграфияна ханым, менә сөйгән ярыңны табар өчен нәрсә эшләргә кирәк? Для того, чтобы удачно выйти замуж. Петров көнендә менә бу мәхәббәт шалашына керергә кирәк. Керәсең дә, булачак иреңне күз алдыңа китерәсең, теләк әйтәсең. Иманым камил, 1 ел дигәндә кияүгә чыгачаксың. Вы в это же время будете счастливой замужней женой. Аграфияна ханым, мин сезгә ышанам һәм киттем. Кашкатау өстендә керәшен җырлары яңгырый. Монда чыгыш ясарга төрле районнардан берничә ансамбль килгән. Шуларның берсе Җиләк дип атала. Менә без җырлаган җырда шул турда, дуслык турында. Милләт турында күбрәк белим дисәң, аның ризыгын татып кара диләр. Менә монда да керәшен мөхитен, керәшен ризыкларын тәкъдим иткәннәр. Исәнмесез? Менә төп ризыгыгыз турында сөйләп китегез әле. Без инде бүген дурышмак алып килдек. Ничек әзерлиләр соң душмакны? Дурышмак гади камыр, су, май, тоз, он. Булгатабыз инде, җәябез. Һәм инде өстеннән инде бәрәңге. Кичен башланган бәйрәм төнгә кадәр дәвам итә. Әнә шулай аның һәр йоласын туры китереп уздыргач кына өйгә таралышалар. Зәй районыннан Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Бу шимбәдә Казанда Россия суперкубогы өчен футбол матчы үтәчәк. 15 июльдә Акбарс аренада Мәскәү ЦСКАсы белән Санкт-Петербургның Зенит командалары очраша. Төп кубок инде Татарстанда, иртәгә аны Түбән Камага һәм Ярчалыга алып барачаклар. 15-е Казан халкына тәкъдим итәләр. Матч булачак көнне Сибгат Хаким, Чистай, Амирхан, Адараский һәм стадион тирәсендәге башка урамнардагы кибетләрдә исерткеч эчемлекләр сату тыела. Уен вакытында иминлекне тәэмин итү өчен Татарстан хөкүмәте рәисе Алексей Песошин шул турыдагы карарны имзалаган иде. Иртәгә кичке 8-дән 15 июль төнге 11-гә кадәр Ямашев проспектыннан Чистай урамындагы буҗырга хәтле транспорт хәрәкәте дә чикләнәчәк. Матч тәмамлангач, җанатарларны Җиңү проспекты метро станциясенә һәм Казан 1 тимер юл вокзалына кадәр махсус автобуслар илтәчәк. Шимбәдә җәмәгать транспорты эш көне графигы буенча йөри. Пәнҗешәмбе хәбәрләре шундый булды. Хәзер рекламадан соң һава торышы турында мәгълүмат җиткерәбез. Огромный ассортимент портьерных тканей. Феерия, Тукая 58. В аптеках Фармленд летняя фишка. Покупай в Фармленде, получай фишки, обменивай на подарки. Подробности в аптеках и на сайте farmland.ru. Купи квартиру в Елабуге прямо у застройщика. Жилой комплекс «Звездный». Удобное расположение, хорошая инфраструктура, комфорт для больших и маленьких жителей. Вот мама и Светка, что видят разметку, которой расчерчена зеброю метка «Дорога», что надо сейчас перейти. А это водитель грузовика, что остановился у знака, пока мама и Светка пройдут по разметке, которой дорога расчерчена метка, и скажут спасибо знаком кивка. Так делают все, кому жизнь дорога. Возьмите за правило вы этот стих, пусть будет безопасный переход для двоих. В торговые и складские объекты Казани требуются охранники без лицензии. Телефон 8 905 015 43 68. Hürmetli qarindaşlar, Tatarstanlılar 25 Petrov Kreşin Мәдәният Республика фестивале сезне онытылмаслык хис кичерешләр җыярга чакыра. 15 июль кичке сәгать 5-тә Мамадыш районы җире авылының Тырлау аланында сезне Петровга көтәбез. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык түрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Яндекс Погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы кайда болытлы һава явым-төшем ихтималы зур. Температура көндез якынча 21 градус җылы, төнлә 13 градуска кадәр. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама Ярчаллы Алабугада яңгырлар фаразлана. Һава температурасы 23 градуска кадәр күтәреләчәк. Төнлә уртача температура +14 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида болытлы һава төнлә урыны белән явым-төшем көтелә. Көндез уртача температура монда да +23 градус. Төнлә 14 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук болытлы явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез якынча температура 22 градус җылы, төнлә +10 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә болытлы һава, көндез якынча температура 22 градус җылы, төнлә 12 градуска кадәр. Чистай, Әлмәт, Мамадышта алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгыр явачак. Көндез уртача температура монда да 22 градус җылы, төнлә +13 градус. Шимбә температура берничә градуска күтәреләчәк. Явым-төшемнәр фаразланмый. Башкалабыз Казанда болытлы һава, явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез 24 градуска кадәр җылы. Төнлә якынча температура +13 градус. Җил уртача тизлектә. Атмосфера басымы түрі көмеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыш тормача дымлылыгы 57%. Җирнең магнит кыры тыныч.